Ашыйсың килсә ватып ал. Şulay jırlap qana oturasың? Тәрәзән. Ник жырлайсың? Нәрсә булды? Иде, күтәрен кәйфтә, исәнләшик. Сәлам, кая, джин, кама. Фикерме? Ул килми. Кем килми? Нәрсә килми? Килер әле борчылма. Ул һәр вакыт килә, аны килмичә калганы юк. Килмишәк ул. Син шуңа моңланып утырасыңмы ни? Әйе. Кәйфи юк. Авыр премьералар булды өстәвенәме? Шундый фаҗига. Фаҗигадан соң Юк, инде чыксын. мин шаярам. Былай гына утырам мин. Менә, сәлам. Сәлам безнең тыңлаучылар, караучылар, без сезне Камал. FM дип әйтүче кая ул? Фикер мәйданы. Барыгызга да сәлам. Сезгә Шәй ясап килдем әле мәгъзә. Безнең өчен борчыла һәр вакыт. Былай булгач. Узганында җылы җәйме алып килде, бу юлы кайнар шәй белән сыйлый. Җәмәгать, кайчан явасың бу кары? Син шуның өчен борчылып утырдыңмы ни? Мин инде октябрьдән бирле кышкы резина белән йөрим урамда. Фуйтыгыз. Ярый син ул, синеке шапуха, ә менә син көндә ике балага аңлатып кара. Кашан кар ява, кыш бабай килеп җитәр, яңа ел вакыты җитте инде. Миннән һаман көндә кар таптыралар. Белмим инде. Мин иртәгә көтсәм, иртәгә. Октябрьнең ахырыннан башлаган бер ай буе иртәгә. Без гадәттә бит инде һава торышы турында борчылабыз, әлегә кар юк, ләкин без көтәбез, ул булыр, килмичә калмас, Алла бирсә. Кыш атмосферасы сизелә, чөнки урамнар, шәһәр, бүлмәләр, йортлар, безнең театрыбызда да инде 4 шыршы күрдем мин. Кергән җирдә безнең уен көтү зонасында Актер зонасынан да күрдем. Мин инде үзем дә шыршы куйдым өйгә. Үзең куйдыңмы ни? Инде куйдым. Сез менә нинди шыршы куясыз гадәттә? Экологияны саклап пластиктымы яки? Әлбәттә. Миндә дә шундый тора. Бездә юк. Без гомумән экология яклы. Чөнки пластик куйсаң һаваны боза, тегесен куйсаң кисергә туры килә. Шуңа куймыйбыз. Гирляндык әләбез. Шыршысыз. Бәйрәм булгач әйдәгез бәйрәмнәрне бардык. Нинди бәйрәм көннәрне котлыйбыз? Кемнәрнең туган көннәре әлеге атналыкта? Туган көннәребез бик күп декабрьдә. Әйтеп үтәле. Әйтеп үтимме? Әйдә. Бик рәхәтләнеп әйтәм хәзер. Изләп тапсам. 12 декабрь безнең 3 кеше туган көн бәйрәм итә. Гөлшәшә Гайфетдинова, Котлыйбыз. Искәндәр Низамиев, Тәбрик итәбез. һәм рәссам Булат Ибраһимов. Ничек эшкә ярылырга? Берсе дә чакырмый, Гөлшәшек тамашка ярар. Булат белән Искәндәрнекенә барып тормасын. 14 декабрь көне Алмаз Сабирҗановның туган көне. Алмаз Сабирҗановны тәбрик итәбез, бүлмәдәшем, адашыбыз. Без театрда һәр эш алмас, кызлар артыннан калмас. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Без гел шул җырны җырлыйбыз инде туган көнгә. Менә икенче юлы берәр башка җыр уйлап табып килде. Эх, туган көн, туганнар җыелган көн, дус ишләрең белән бергә күңел аша торган көн. Әйдә, мин дә җырлыйм. Әйдә, рәхим. Днем рождения. Туган көндә янда якын кешеләр, бергә бәйрәм итә туганнар һәм күршеләр. Әзерләнеп килгән бу бүген. Кемнең җыры дип уйлыйсыз? Синең? Үзеңнеке? Гадел Равиловныкы. Чынлапмы ни? Белмәгәнем. Кызык була бу. Әйбәт. Нәрсә? Күшәсе килеп киттеме? Сез ишетәсезме? Анда нидер җыр. Җыр, мин җыр ишетәм. Тынгы бирми әремнәрнең әле исе. Тукта, әле ашыкма, мин табышмак итеп әйтәм. Ашма серне. Гаделгә сорау бирәс килә. Кемне кунакка чакырды дип уйлыйсың? Кем икән? Сән 2 көн интектердең безне. Җитәкчеләрен чакырып. Үзе әйтми. Җитәкчеләрен чакырган. Фәрт Рафкат чакырдың, Илгиз Газирович чакырдың. Бу юлы менә мин чакырырга булдым әле. Шаккатты утыр. Кем икән? Ул артист театрыбызда. Ага. Артист. Җырлый беләм. Белә. Менә сиңа тагы бер ярдәм. Артист. Ничә яшьтә дип сора. Ничә яшьтә? Өлкән артистларның берсе. Менә. Безнең бит. Ират. Ярар, өстәп әйтәм. Ага. Әсгат абыймы? Дөрес. Әсгат Хисмәт, Иске Бишмәт, Татарстанның халык артисты Илгам Шакирович дәүләт премиясе лауреаты, рәхим ит. Камал.
Ниһаят қонағыбыз келіп жетті. Ол да болса Татарстанның тоқтан инде әс түгілі ол көп. Көресің ол нендей зор. Татарстанның халық артисті. Татарстан Республикасының Илхам Шакиров есімдегі дәулет премиясы лауреаты. Татарстанның ат қазанған артисті баяншының бір туған әтисі. Мәскәүдә көн итүші бик талантлы қызына Илсияр Хисметовның әтисі. Баяншысы Болат Хисметов һәм безнең грим цехының жетекшісі Рәшида апаның ире. Әсхат Хисмет Иске Бишмәт. Ай, рахмет, Алмаз Гарей. Әлкимиш әрі. Дұрыс. Әсхат абай, біз міне махсус сені шақырдық, чөнки бізді алда бик зор бәйрәм көтә, ол театрыбыздың туған күні, біз аны нәқ шул көнне сөйләшергә түгел, аңа алдан әзерләнергә булдык. Ләкин менә шу декабрь айында безнең үзебезнең коллегалардан тыш, монда біз туған күні белән менә котлап үттек, коллегаларыбызны бергә утырган бүлмәдә Алмазның да туған күнен унтмаябыз. Алла кашан ул? 14-те. О, субханалла. Иске 14-нән дисез. 3 декабрьгә әйләнеп кайтыйк без. 3 декабрь, 22 декабрь, 3 декабрь ул бик композиторыбыз, дирижер Салих абый Туган көне. иде, 125 еллыгын тутырды. Булыр иде. Алла бирсә, 22 декабрьдә Татар театрының рәсми рәвештәге туган көне. Ие. Менә шушы даталарга нигезләнеп, син беренчедән башлыйк. Салих Сайдашев ничек тәэсир иткән һәм ничек таныштың син әлеге Олпат шәхеснең иҗаты белән? Сез безгә кумаша әйтмисез, бер шулай. Сәлик Сайдашев белән мин инде авылда ук таныш идем, мәктәптә әйтик, анда концертлар булганда Салих абыйның әйберләрен җырлый торган идек. Димәк, син теге кайбер артистлар кебек Шекспир кем ул биюче дип җавап бирүче булмагансың. Салих Сайдашев кем ул дигән, ул безнең композитор белеп үскән. Бүлеп үстем, монда килгәндә белә идем инде. Мин менә 42 бала арасында мин үзем артист булам дип хыялланган кеше, минем хыялым тормышка ашты. Мәктәптә укыяндыгыз. Мәктәптә безнең вакытта сочинение дип айталар. Хәзер инша диләрме, шуны язганда кем булырга? Менә кем булырга дигәндә 42 бала арасыннан Әсхат Хисмәт артист булам дигән. Бер үзе. Анда тракторист, шофер, кирпич салучы, тегесе, монсы бөтенесе бары бер мин шулай. Дөресме, сине җырлаттырмаганнар яки син килсә күп җырлагансыңмы? Юк, Юк, җырлаттырмаган. нигә җырлаган син сүккәннәр мәктәптә? Ул бит хәтер сездә булды микән, юкмы икән? Мин сезгә караганда бераз гына өлкәнрәк. Ата-аналар җыелышы булай. 70-тән узган бераз гына ди. Ата-аналар җыелышыннан соң концерт бирәләр мәктәп укучылар. Кем анда җырлый, кем шигырь сөйли, тегесе, монсы, кемдер биеп күрсәтә, балаларны укытучы әзерли дә менә шушы. Биимчә генә күрсәтәләр. Менә мин җырлый идем анда ни. Әрәмәдә карамада кындыз бар, караңгы дип килми кала, ай булмаса йолдыз бар. Ул җыр инде татар халык җыры. Радиодан ишеткән, белгән, шуңа күрә тоттым да җырладым инде. Укытучы класс җитәкчем бер сүз әйтмәде. Теге нине оештыручы ханым, шушы ата-аналар җыелышыннан соң концертны оештыручы ханым, мине инде җырлап бетергәч, син нинди мәхәббәт турында җыр җырлыйсың, тегендей мондай, әле бала чага мин. Ничә яшь булды инде? 4-нче класста ничә яшь булды икән? Шул 10-11 тирәсе инде. Шул тирә бу, 11 тирәсе түгел, күбрәк син нәрсә инде. 12 булса. Шулай инде, 12. Син соң кырдың, 8 яшьтән генә. 7-дән кирдем ничә 7-дән кергәч 11 булып, 7-гә 4-тә кушкан. Шулаймы? Мин бәлки куша белмим дә калай. Гадел дә белми бер шулай. Шулай итеп, ул апа миңа шул сүзне әйтте. Мин җырлап. Бу шей сиңа. Ай, рәхмәт. Мин җырлап җибәрдем. Инде әти килгән и ата-аналар җыелышына. Нәрсә җырладың? Менә мен әйтәм, Җария апа, менә шулай дип әйтте. Мәрхүмә инде ул бик үзе тоже шулай ук матур җырлый иде. Аннан соң әти теге ханымны укытучыны. Нишләп тишин баланы җырлый? Өйрәтте бу. Күрәсең күкрәктәге бу медальләрне диде. Бик ватан сугышы, Әсхат абыйның әтисе урыны җмакта булсын. Искәчебездә юкка түгел. Чөнки быел әле бик җиңү 80 елга дәвам итә. Шулда менә шулай иттерде, шунда аннан мин җырламадым. Аннан мин 6-нчы класста гына ширегеңә 2 куябыз, 2-ле куябыз, ширегеңә 2-ле чыгарам дип табигать белеменнән чыгардылар сәхнәгә. Мин чыктым да кышлар турында җыр, кышлар көнендә җырларга кирәк. Бездәге парадокслар әйме? Табигать белеме дәресеннән җырлар. Кышлар көне җырларга кирәк. Анда сүкмәде, анда әйтте. Җырламыйсың икән, ширегеңә 2-ле чыгарам. Җырлый белгән башың белән 2-ле чыгаратып килми бит инде. Кышларның мәхәббәте турында җыр тапмадым. Кышлар турында җырда белмим инде ул вакытта. Чыктым да теге
Гүлшат апаның жырлы мәнің турында деген жырладым. Bir kız var, Әйе, Жас түшемге Ағарға. қарап шыны жырладым да, кіргеш жоқ түшеп әлі, әшқатанда түшемде нәрсе бар еді. Мейтем түшемде бір нәрсе ой, мен ұялам кішіге қарарға. Аннан кетті, міне шылай. Haydi bulgaç bulsun in. Нәрсе дейм. Міне Бір қыз бала жыр шығарған, бағышлап әнесіне, екеу бірге жырлық дейіп, үйреткен інісіне. Құяш, құяш мәңгі балқый, мәңгі нұр сибе. Құяш ғымыры тілім мен әнейім сиңа. Құяш күрі Kuşlarga barıp тілім жетейін мен балмейінді. Kuşlar kırıyor. Әнейім сиңа. Жырны шишмелер işte kuşlar Отып алғандар, ванда Туракилер кuşlar сөзі кırıyor. болған екен. И о жерден міне қау сіздің рахмат жырлатқаныңа әл көптен төгені әнейлер күні ұзды. Рахмет, мен айт алғын. Өзіңе рахмат. Асхат абай, Ау. мен мында әзгіне блиц опрос үйіштырға тілеймін. Әйе. Міне Ulan Солих- diye bir yaratmayın. Біліс Сәлем. опрос нешік Şeker болады? saldın mı? Солих Салдым. Сайдашев, Солих Сайдашевның тұрмыш юлы бойынша. Әйе. Әгер де Асхат абай білмей екен, сіз Ha, ederiz bütünümüz buraya. Kim kubret bile? Әйе. Солих Сайдашев нешенші жылда туған? 1900. 3 декабрь. Дұрыс, бір бал. Әйе, бір бақ. Солих Керейка. Сайдашев нендей музыкаль жанрларда ижат еткен? Комедияда да, драмада да. Bütün müzikal Bütün- жанрда. Bütün müzikal жанрда. Балет қана yazмаған меніңше. Yazған. Балеті да бар, бір Yazған. балеті да бар. Міне. Ол қойылмаған міне. Әйе. Аны біз міне неде Ерекшін ұсланда, Юғар ұсланда неге барған ек, ұшырашуға барған ек. Шында туғаны енді оланың әйтті, міне дей, жата дей партитурысы. Нетуші, Эмиль абай, әй... құйышы жоқ дей. Мен аны қайтып Ильдус Ғабдрахмановлар Сәлиме біле оқытып алдылар бейт әзірек неде. Қайлы, хореография нейінде. Бейті міне шынды ейбірі бар екен, нетігіз әлі. Аның менә Шәриф Камал мәрхүм булгачалар бик дус булганнар, бик күп язучылар белән дус булган ул. Шәриф Камал өчен ул менә төн эчендә Матәм маршы язарга вәгъдә биргән булган. Менә аның да черновиклары бар ди, уйналмаган әсәрләре бик күп икән. Без моны Татарстан Республикасының композиторлар берлеге рәисе белән сөйләшеп утырдык. Ол шылайдыр енді. Нешіктір міне жоғалып қалған енді, Сәлих абай. Блиц сұрау барып шықпаймын да. Айда. Солих Сайдашев кемнер белән тыгыз эшләгән? Кәрим Тинчурин, иң беренче чиратта Шәриф Камал, мин белгәндә Кәрим Тинчурин дигәннән бик кызык бер вакыйга бар, тормышта булган. Кәрим Тинчурин хәр тазарып киткән. Булар велосипедта кызыл байракка ябыгырга дип велосипедта кызыл байракка йөри башлаганнар. Бер заман киресенчә Салих абый ябыгып кибеп биткән. Моңа әйтәләр икән. Салих бигрәк ябыгып биткәнсең, авырыйсың әле дип сөйләдек. Юк, без Тинчуринне ябыктырасың, киресенчә мин ябыктым, Тинчурин тагы да тазарды дип әйтә. Менә бит ничек булган. Солих... Дөрес булдым син җавап. Сен, Дөрес. Тажик Гиззәттә. Рейхан, сен айтасың кімдер біле дос болған деп. Міне, татар дүниясындағы bütün язушылар, bütün артистлар біле дос болған ол. Hem de балаларға да міне көпме кіші сөйлей, мен енді Хаким абайнен сөйлегеннен айтам, кішкене балаларға, мектеп балаларына да сіз deyip сөйлешкен. Сен демеген балаға, сіз deyip сөйлешкен дей. Мен андай кішінде Хаким абай айта көргенім жоқ еді ғұмырымда да дей. Hem de шындай, аннан соң игілікті кіші болған. Міне, онсын енді мен Алмас қояндыр оқыдым деп анан етті. Мен мұны Хаким абай сөзлерінен шығып айтам. Алар бір янәшә тұралар. Міне, екі бөлме енді янәшә тұралар. Артист язмалары деген. Әйе. Hem de мен мұны радиодан ешіттім. Не, оқымадым, ол бәлки оны оқығамында, ұнытқамындыр. Хаким абайларға қайтып түшәнда, туғанлары қайтып түшә. Мұнда Сәлих абай айтты, анда нешіктір анарға Сәлим дейіп дәшкен ол, Хаким дейіп, бәлки Хаким абай өзі ялғышқандыр енді. Қара сенің мұнда толай тұрақ болды. Әйда міне бір сіңілің міне мұнда кірсін әлі deyip, өз бөлмесін анарға бере. Ол бола Рада апаң Неғматуллина, міне Сәлих абайның бюсті бар бет театрда. Міне шушы бюстіне ясаған кіші, шушы ханым. Бірден бір қатын қыз скөліп тұр бола ма, кім бола ол? Міне шушы кіші. Сондай. Андай кішінді Хаким абайды айтам, енді көппен яшап, мұндай кіші көргенім жоқ әлі deyip. Келесі сұрау, Солих Сайдашев нешенші жылда вафат болған? 1956. Yok, dürüst. 54'te. Dürüst. Dürüst. Minus bal mı ya? Әй, Yok, хәзер яры. минус 1 балл. Татар театрының туған күніне күшік. Татар театр труппасы, Сәйер исемлі театр труппасы нешенші жылда барлыққа келген? Bir anzayın 1906. Алмаз, ол бейт сен официя Аңшы- аңгыншы Рәсми болған рәсми. рәсмі. Аңшы- Алайса қоя барлыққа келген башта театр, шыны білесіз бі?
Оренбургта. Молодец, бля, екен. Әзірләніп кружокқа йөргән. Кружокқа Нешегенче татар театры тарихын білмейсіз. Нечестно кружокқа Бізге міне бүлініп, бұлай ярыша башларға керек. Сәйер труппасы нинди идеялар һәм юнәлешләр таратқан? Сезнеңчә ничек? Монысы алмаз біләдір инде. Юнәлеш әлбәттә үзебезнең телебезне, милләтебезне, сәнгатебезне саклау һәм үстерү, дөньяга таныту. Дөрес. Аның хәзерге төп максатыбыз да шул. Хәзерде безнең. шул да, хәзерде шул. Сәйер труппасы ничәнче елда һәм ни өчен таркалган? 1912 елда таркала. Котлыйм, сез бу бәйгенең җиңүчесе булдыгыз. Сезгә бүләк. Ой, рәхмәт. Менә театрның туган көне. Мен өзім театрның юбилейларында училищеда катнаштым. 70 еллыгында, Син 80. бит менә 3 бинанда күргән Әйе. шәхес, Менә артистыбыз, коллегабыз. анысын 70 еллыгын шунда уткар тегендә Горький урамындагында. Без әле училищеда укыйк. Училище малайлар тезелеп басып, театрны тәбрик иттек юбилей белән. Әле син бит тыйнакланасың. Ничә? Әле уяласың, син бит үзеңә дә 50 ел була. Хәзер тукта менә шунда барып җитәм инде. 80-ы, 90-ы, 100-ы. Менә Син үзеңнекен саныйсың. Yok, Сен тумадың. театр юбилейine театрның. әйтәм. Менә Алла бирсә киләсе елга минем үземнең дә Камал театры сәхнәсенә басканга 50 ел була. И тагы бер дата белән нитем инде мактану була инде ул. Менә Кәрим Тинчуринның аклангач, Ширияздан Аби Сарымсаков Зәңгәршәлне кабат сәхнәгә куя. Һәм син шул беренче куйышта. Тукта. Кой да беренче куй. Менә Син тумагансың әле. Элонда әле не туган мин үзе. Хәзер нәрсәле? Ширияздан Аби куя, җырларга Илһам Шакиров чакыра. Шәкерт җырын җырларга. Анда күп кеше әйтә, шәкерт уйнаганды, уйнамаган. Шәкерт җырын җырлый уна. Менә шуны бер ай буе уйныйлар Зәңгәршәлне. Илһам абыйны көн сайын шул шәкерт җырын 2-шәр тапкыр җырлаталар. Илһам абыйның язмасында бар, Ширияздан Абига әйтә, Ширияздан Аби ни бит, концертка әйләнә бит. Энем кул чабалар, син җырла, синең ни түгел. Син җырлагына дип әйтә. Ай, син борчылмагына ди. Аннан менә мин 76-да сәхнәгә бастым. Һәм дә шәкерт җыры белән мине Марсел абый Зәңгәршәлгә кертте. 26 яшьтә эшли башлагансың театрда. Менә мине шәкерт җыры белән Марсел абый кертте. Фуат абый Булат. Болай иттер буны. Минем Зәңгәршәл белән бәйле бүтән әйберем. Менә шул шәкерт җыры белән башлап җибәрдем. Бу яңа Татарстан урамына Булат булып күчтек. Тукта, гафу бүлдерәм. Сиңа 75 туламны быел. Быел түгел киләсе ел. Ну, кайсын алабыз син туган ел дип. Син бит 28 декабрьдә туган, 1 гыйнвар язганнар. Ярар, алмыйшатыр. Әле театр юбилей турында бара сүз, әйме? Минем басканга Синекенә әйләнеп кайттың. Аяннар кайтырбыз. Анысын тагы бүтән тапшыру эшләрбез, яме? Әле тагы киләсеңме? Килмәсәм. Бош артистлар да күп. Ну, риза. Әзгәр абый әйткәндә риза. Риза Үскән. Хәзер менә андан соң Зәңгәршәлгә бәйләнде дип әйтте. Мин шәкерт җырын җырладым, Булат булдым. Татарстан урамына күчкәндә аннан соң Марсел абый 3 тапкыр куйды. Мин белгәндә генә 3 тапкыр куйды Зәңгәршәлне. Аннан соң без булдык Наил абый белән. Иң беренчесендә син димәк шәкерт булдың. Шәкерт җыры булдым. Ул инде куелган ий, барайы. Шәкерт булып җырлады. Марсел абый куелышмы инде мәсә? Марсел абый куйган әйбер. Аннан соң монда куйды. Жаңа бинага ниде Татарстан урамына жаңача куйды, мин Булат булдым. Нариман абыйның Гарифуллин белән. Аннан соң шунда ук переделать итте. Рамил Төхфәтуллин Булат булды. Без Наил абый Аюп белән булдык Шәйхи бабай. Шәйхи бабайга без килеп кирдек 2004 елда. Мәрхүм Ринат абый ат карагы иде. Авансыны буйлап ат карагының арбасын тәгәрмәчләр ул шунда. Тибә иде без бер авансыдан икенчесенә хәл тәгәрәп барырга тиеш иде. Шундый кызык хәтирә. Молодцы. Юк, синең бит инде бу 4нче ролең димәк. Син Зәңгәршәлдәге бүтән төп ират рольләрне уйнаган кеше бит. Шәкер. Җырладым гына ансы уйнаган түгел. Шәкер. Шәкер. Булат, Шәйхи бабай, Һәм дә Ишан хәзрәт үзе. Әйдәгез булгач булсын, матур иттереп менә Салих Сәйдәшевнең туына 125 ел уңайыннан театрның 119 яше тулу киләсе инде без 120 сезон дип аталабыз. Юбилей сезонына әзерлек тарафыннан менә бит монда Мәйсәрә дә, Булат та. Сезнең менә шундый импровизацион дуэт ясап карыйк әле. Сине сагынып. Тукта. Аннан башланып. Абыз яндан башламыйбыз. Ничек? Әнем. Дусларым сагынып кайттым. Нишләп булмасын? Хәзер сөйгән яр, син алайса инде. Дуэт дими, дуэт. Дуэтны ди, шулай ди мин аңламыйча калган. Дуэтны мин татарча ничек була ул?
Икәү бергә җырлый торган җыр. Җырлый торган өлешен алыйк әле Зәңгәршәлнең. Булат ролендә Әсхат Хисмәт Иске Бишмәт, Мәйсәрә ролендә Рәйхан Габдуллина Борханова. Seni sağınıp, seni sağınıp, abav bağırım, şit jirden. Ay, al yavlak zəngərşəl, uzğan Ömür bigirək jäl. Seni sağınıp, seni sağınıp, abav canıyım, şit jirden. Ay, al yavlak zəngərşəl, uzğan ömür bigirək jäl. Bravo! Bravo! Almaz. Oo. Mana siyasi terbiyesi marşı. Дүртәүләшеп башлаябыз. Рәхмәт. Болды бу. Әйе. Oldu. Безнең алдан да план буенча афишамы? Афиша Татар театры туган көндә сөйләштек. Әйдә менә афишаны бардык менә шу көнлектәге. Без кайсы Әсхат абый, син беләсең үзеңнең кайсы көннәрдә уйнаганыңны? Birinci günü bilem. Менә шусы 12 декабрь кирәк безгә, әйме? 12 декабрь безнең Шәрык залында туган як моңнары концерты узачак. Сәгать 7-дә. Зур залда 12 декабрь өйләнәм тат. Ләкин аңа кадәр әле 10 декабрь көнендә Әтәч менгән шитәнгә спектакле. 11 декабрьдә Әлфия Авзалова спектакле. 12 декабрь өйләнәм тат спектакле. 13 декабрь ул безнең дуслар җыелган җирдә спектакль 14 булачак. декабрьдә бездә 14 премьера. декабрьдә премьера Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт. Әткәй! Төшмә. Камал Сезнең дуэт берәү генә инде Дуэт. Зәңгәршәлдә. Дусларым дигән җыр. Алайса- саубуллашып Без китәм. хор булып басып торабыз монда. Дисеңме? Әйе. Шуның белән төгәллибез да Тәмам. Әйе, солай. Югары күтәренке. Әйе. Нотада без Татарстанның халык артисты Камал театры актеры Илһам Шакиров исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әсхат Хисмәт Иске Бишмәт башкаруында Булат Булат җыры. ариясе җыры. Дусларым сагынып кайттым. Дусларым ерак җирләрдән, шахтерлар, батыр егетләр. Дусларым сәлам әйттеләр, якын дусларга, матур кызларга, синдә кодача, элешсез калмау. Анда юк урак, анда юк сабан, анда икмәкне алалар сатып, эшчеләр санын номерлар тагып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Саубуллашыр вакыт килеп җитте инде. Шуңа күрә Әсхат абыйга рәхмәт әйтәсе килә. Үзегезгә бик кунаклар рәхмәт. саны Риза. меңәрләп кенә. Шуңа барсын да безгә күрергә кирәк.